20 saat 30 minut efirde Татарстан haberleri programmasının tüp çıkarılışı stüdyoda Fənis Kamal xeyirli kişi hazır bulacak temalar turunda. Yıl neticeleri turunda söyleşu. Bugün Tatarstan prezidenti jurnalistler bilen uçraştı. Татарстан, он был и остается одним из таких серьезных, мощных субъектов нашей страны. Uçraşuda kuzgatılgan tüp meseleler turunda. Feruze Mecitov reportajında. Qozonda 170 maydanda yangi yıl şaralari uzdirilan. Qozonda 100'den ortiq şoğalaq işləyəcək. Həm Şanğıda 15 trassalar işləyəcək. Bayram günlərində həm yollarda kommunal xo'jalik xizmatkorlari ham huquq soqchilari nishig ishlashiga turunda Shulpan Qosimova tanıştırır. 8,000 yarım balаны әкият dünyasına дәшкән яңа ел тамашасы. Шатландым, монда бик матур. Республика чыршысы нәрсә белән истә калыр? Гөлназ Сайфетдинова күрде. Bugün Prezident Rüstem Minixanov Federal һәм Республика матбугаты вәкилләре белән очрашып, 2022 елга нәтиҗә ясады. Куелган максатлар тормышка ашкан, илкүләм проектлар, федераль һәм республика программалары үтәлгән. Быел республикада цифрлаштыру елы булуын исәптә тотып, очрашу әлбәттә Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта узды. Анда хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова да катнашты. Әлегә репортаж хәзер эфиргә әзерләнә. Без аны соңрак тәкъдим итәрбез. Татарстанның иң сәләтле балалары республиканың төп чыршысында кунак булды. Алар өчен ул ел буе сагынып көткән бәйрәм. Яңа ел тамашасына уку, спорт алдынгылары, иҗади яшьләр, мөмкинлеге чиклеләр, авыр тормыш хәлендә калучылар һәм өлешчә мобилизация буенча алынучыларның балалары чакырылу иде. Татнефть-аренада узган бәйрәм бөтен республикадан 8,000 ярым баланы җыйды. Аларга президент нинди теләкләрен җиткерә, бәйрәм нәрсә белән истә калыр? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Ерак авыллардан да, шәһәрләрдән дә республиканың төп чыршысына җыелдылар. Иңлек аларына президент сәламли һәм яңа ел котлавын җиткерә. Кадерле балалар, мин сезгә ышанам. Зур максатлар куегыз һәм аларга ирешегез. Сезгә һәм якыннарыгызга саулык, сәламәтлек телим. С наступающим Новым годом, яңа ел белән. Исәнлек, саулык барыгыз. Алда балаларны тамаша геройлары белән бергә тылсымлы сәяхәт көтә. Сценарий буенча малай яңа ел чыршысына куелачак йолдызны вата һәм аңа шуның өчен җәза бирәләр. Үзе дә уенчыкка әйләнә, сынау уза. Юлда төрле әкият каһарманнары очрый, Кыш бабай белән Кар кызы да булыша үзенә. Дендән иттер бозланды, бу бушулар тулы башта. Йөрәктә типми, тукталды. Тамаша татар һәм рус телләрендә бара. Зур экранда тәрҗемәләре бирелә. Залда бу тамашаны 8,000 ярым бала күзәтә. 2,000-нән артыгы өлешчә мобилизация буенча алынучыларның балалары. Ну, шатландым, монда бик матур, яхшы. Әддевәштә Рустам Миниханов монда килә, күчтәнәчләрне тарата. Бик ошый, монда шундый шәп атмосфера, җирдәгән бип турасы килә. Мин бик тә шат, минем монда бик нык киләсе килгән иде. В аудитории зала присутствует. Залда бүген өлешчә мобилизация буенча алынучыларның балалары да бар. Төрле сыйныфларда укучы 2,000-нән артык сабый. Бу бик мөһим. Бүген ярдәм итә, теләкләр тели торган мөгъҗизалар вакыты. Матур бәйрәм, әкият, һәрбер балага бүләк әлбәттә, уенчык та, татлы бүләк тә бар. Һәм хәзер менә сез ишетәсез, дискотека бара. Ике өлештән безнең бәйрәмебез. Әкият тә монда күтәренке кәеф бүләк итә торган дискотека. Яшүсмерләр өчен җырларын популяр яшь артист Иван Дмитриенко башкарды. Балалар үзләре дә кимен куймый арттыра да әле. Сәләтле балаларның президент белән очрашуында моны сүз белән дә, гамәл белән дә расладылар. 9 яшьлек Андрей брейк-данс буенча Россия чемпионатында җиңгән. Я буду гордиться, что знаю такого крутого парня. Очрашуның модераторы Шаян ТВ каналы алып баручысы Әнвәр Хәйретдинов. Билбаулы көрәш буенча чемпионнар, хәйрия белән шөгыльләнүчеләр, WorldSkills'та призлы урыннар алучылар да бар. Кукмарадан 13 яшьлек Ринат янгыннан 3 сеңлесен коткарган. Один бы убежал, плакал бы, да? Но
самом деле и взрослые люди теряются, а он это... Не удалось на атомном ледоколе покорить Северный полюс. Еще у меня мечта это в Антарктиду как попасть. Туган якка телгә булган мөнәсәбәтен шигырь һәм җыр белән җиткерә балалар. Күп телләрне белү яхшы шигырь. Туган телең ки калмаса. Җанын салып әйткән әткәң сүзен синең аша балаң аңласын. Киләчәкнең башы бүгенгедә. Нинди шатлык картлык көнеңдә, аныкларын сиңа рәхмәт әйтсә, матур итеп туган телеңдә. Президент белән сөйләштек, ул хыялларын әйтте үзенең, һәм без үзебез белән таныштырдык аны. Аның теләге республикабызның иң яхшы булсын Рәсәйдә. Балалар төрле өлкәләрдә җиңүләргә ирешергә өлгергән инде. Аларга Рөстәм Миңнеханов киләчәктә дә уңышлар теләде. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов теләкләр чыршысы акциясендә катнашкан балалар белән дә күреште. 3 яшьлек Тимур президент белән очрашырга хыялланган була. 12 яшьлек Руслан программалаштыру белән мавыга һәм Татарстанның иң алдынгы IT паркына килергә теләгән. Бүген аның өчен Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта экскурсия үткәрделәр. Рөстәм Миңнеханов балалар белән аралашты, аларны бәйрәм белән котлады. Тимур продуктора командир булачак. Руслан айтишник. Нема, Тимур? Давай. Бер-бешне, шалт итеп. Молодец. Молодец. Руслан? Давай, сау бул. Татарча өйрәнәм. Нәни пациентлар өчен яңа ел мөгъҗизасы бүген ДРКБда да булды. Монда онкология, гематология һәм хирургия үзәгенә Кыш бабай килде. Үзе белән кар кызы һәм яңа ел символы куянны да алган. Алар малай кызлар янына түбәдән төшеп, тәрәзәдән кирде. Рольләрдә Россия студентлары коткаручылар корпусының Татарстандагы бүлеге волонтерлары иде. Аларга хәйрия фондлары һәм республиканың гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре ярдәм иткән. Әкияти геройлар үзәкнең онкология бүлегенә кереп, нәниләргә бүләкләр тараттылар. Тәмтум тутырылган 60 тартманы Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берлеге Бердәм Россиянең хатын-кызлар хәрәкәте ярдәмендә әзерләгәннәр. Бу яңа ел десанты онкология ширләре белән авырый торган балалар өчен оештырылган. Бүгенге акция 60 балага Кыш бабай өстән төшеп, менә шундый бүләкләр алып киләчәк. Бу акцияга без берничә ай әзерләндек коткаручылар белән. Балаларга яңа ел мөгъҗизасын бүләк итәр өчен. Алар хәзер инде яхшы кайф белән яңа елга керәләр, Алла бирсә. Әйтте инде, әни Кыш бабай белән Снегурочка ярар инде төште ди. Зайчик вообще-то трос буенча йөрмиде. Килеп кайфларын күтәрделәр балаларның, ул яктан бөтенләй Аллага шөкер бер мине дә бәйрәмендә калдырганнары юк. Летом стройная, зеленая была. Мишка. Отсидился. И? Ой, молодец. С наступающим. Наступающим. Спасибо, Дима. Бүген Тукай районында аздан гына фаҗига белән тәмамланмаган хәл була. Көндезге 12дә кояшлы бакчачылык ширкәтендә 8 яшьлек малай өсте ачык калган кыйга төшеп китә. Кые су башнысы янында урнашкан, аның тирәнлеге 2 метрдан артык. Малай әнисе белән һава суларга чыккан була, каланча урнашкан территория әйләндереп алынмаган. Без баланың әнисе белән телефон аша элемтәгә кирдек. Не знаю, к кому эта территория относится, где это случилось. Әлеге хәл килеп чыккан территория кемгә карыйдыр, белмим. Ул урында теләгән һәр кеше йөряла. Ул тау башында урнашкан. Бала шуарга дип менеп барган җиреннән таеп егылып шул чыкырга төшеп киткән. Башы белән баскычка бәрелгән. Получается, он подскользнулся и спиной прямо ушел туда. И головой об лестницу там ударился, получается. Башы җәрәхәтләнгән баланы Ярчалының ашыгыш ярдәм хастаханәсенә җибәрәләр. Бирдә аңа нейрохирурглар медицина ярдәме күрсәтә. Табиблар баш мие селкенмәгән ди, әмма күзәтеп торачаклар. Авылда яшәүчеләрнең социаль челтәрдә үз төркемнәре бар ди. Җирле халкы һәм сүзләренә караганда, мондагы кыйның ачык икәнлеген алар әле кичә генә тиешле хезмәтләргә хәбәр иткән.
Летнее время на велосипедах, мотоциклах поднимаются сюда. Җәен монда велосипед, мотоциклда менеп йөриләр. Югыйсә без даими рәвештә кисәтү ясап торабыз. Бүген дә без килгәндә балалар тау шуып йөри иде. Инде күпме әйтсәк тә колак салмыйлар. Кыеның капкачы ватылган, ул янәшдә генә ята. Һәм гадәттән тыш хәл нәкъ шундый чакта килеп чыкты да инде. Здесь собираются подростки. Монда яшүсмерләр еш җыела. Ни өчендер кыеның капкачларын ваталар. Без инде 3нче капкачны алыштырган идек. Монысын алыштырып өлгермәдек. Проверка показала, что территория не огорожена. Тикшерү күрсәткәнчә, әлеге урын койма белән уратып алынмаган. Шуңа күрә монда балалар йөри ала. Куркынычсызлык таләпләре үтәлмәгән. Тиздән бу очрак буенча прокуратура үз карарын чыгарачак. Кышның 1 айы декабрьдә Казанны кардан чистарту башкала мэры Илсур Метшинны канәгатьләндермәгән. Без дә шәһәр халкы да риза түгел ди ул. Сүз юлларны, ишек аллары, тротуарларны кар һәм буздан арындыру турында бара. Алда безне 10 көнлек яңа ел каникуллары көтә. Шуңа күрә шәһәр мэриясендә ял көннәрендә коммуналь, юл хезмәтләренең, медицина оешмаларының ничек эшләячәге турында сөйләштеләр һәм бәйрәм программасын тәкъдим иттеләр. Бу хакта тулырак Чулпан Касымова. Ширек күл паркында цикләндерү эшләре бара, аны бәйрәмгә әзерлиләр. Чыршылары бизәлгән. Башкала халкы һәм килгән кунаклар өчен уңайлыклар булдыралар. Чөнки ул яңа ел төнендә бәйрәм итү өчен төп мәйданчыкларның берсе булачак. Казан гаилә үзәге һәм Ширек күл паркында яңа ел төнен каршыларга мөмкин. Якын көннәрдә әгәр һава торышы салкын торса, паркта шугалак ташылырга тиеш. Ике мәйданда да зур экран урнаштырыла. Анда Россия һәм Татарстан президентларының яңа ел котлавы турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Бу көнне бәйрәм чаралары Казан гаилә үзәге янында сәгать төнге 2-гә, Ширек күл янында 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Яңа ел ялларында Башкалада ачык һавада 170-тән артык чара әзерләнгән. Спектакльләр, әкияти тамашалар, концертлар күрсәтеләчәк. Урам театры гастрольләре планлаштырылган. Казанда 100-дән артык шугалак эшләячәк һәм чаңгыда 15 трассалар эшләячәк. Шулай ук концерт заллары, музей, күргәзмә, цирк, театрларда да төрле тамашалар әзерләнгән. Һәрбер чараларда да медицина хезмәткәрләре кизү торачак. Быел ОРВИ һәм грипп белән авыручылар күп булу сәбәпле хастаханә, бала тудыру йортлары, травматология үзәкләре тәүлек буе эшли. Сырхауханәләр көн сайын иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр кабул итә. 3 и 6 января 2023 года работа поликлиник будет организована в 3 һәм 6 январь көннәрендә сырхауханәләр гадәти режимда эшли, педиатр һәм терапевтлардан кала махсус белгечлек табиблары да кабул итә, лабораторияләрдә эшли. Коммуналь хуҗалык оешмалары кизү торучы хезмәткәрләрен 2 тапкырга арттыра. 250 кешедән торган 56 бригада эшләячәк. Шүпшәр көн сайын чыгарылачак дип белдерделәр. Илсур Метшин бигрәк тә юлларны чистартуга зур игътибар бирергә кушты. У нас то снег, то мокрый дождь, то заморозки. Бозлы яңгыр яуды, аннары кисәк су утты. Кышның 1 айы шундый һава торышы белән истә калачак. Юлларны, тротуарларны чистарту буенча халык ризасызлыгын белдерә. Шуңа җаваплы карарга кирәк. На случай аномальных снегопадов. Яңа ел каникулларында явым-төшемнәр күп булган очракта 597 берәмлек техника әзерләнгән. Кирәксә, өстәмә 350 машина чыгару мөмкинлеге бар. Тукталышлар юл кишүләрендә карап, чистартып торачакбыз. Җәмәгать транспорты бәйрәм графигы буенча эшли. Яңа ел төнендә алар сәгать 2-гә кадәр йөрәячәк. 1 январьда рейска иртәнге 8 яртыда чыгарга җыйналар. Барлык бәйрәм чаралары афишасы һәм транспорт хәрәкәте расписаниесе белән Казан мэрия сайтында танышырга мөмкин. Чулпан Касымова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Казанлылар трамвай һәм троллейбусларсыз калмасын өчен 4 миллиард ярым сум акча кирәк. Трамвай юлларының да яртысыннан артыгы инде тузган. Шәһәрнең башкарма комитеты каян акча табар? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Инде хәбәр иткәнебезчә, бүген президент Рөстәм Миңнеханов федераль һәм республика матбугаты вәкилләре белән очрашып, 2022 елга нәтиҗә ясады, куелган максатлар тормышка ашкан, илкүләм проектлар, федераль һәм республика программалары үтәлгән. Быел республикада цифрлаштыру елы булуын исәптә тотып, очрашу Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта узды. Елның иң зур казанышлары дип Рөстәм Миңнеханов инвестицияләр җәлеп итү өчен авыл хуҗалыгындагы уңышларны, социаль корылмалар төзүне, юллар салуны әйтә. Әлеге очрашуда хәбәрчебез Фәйрүзә Мәҗитова катнашты, ул әзерләгән материалны эфирга тәкъдим итәбез. 2022 цифрлаштыру елында Казанда Бәшир Рәмиев исемендәге өр-яңа IT-парк ачылу чын мәгънәсендә ел вакыйгасына тиң. Бүген Татарстан президентының журналистлар белән еллык очрашу монда үтүе аңлашыла, чөнки монда иң заманча технологияләр ярдәмендә алга баралар.
Очрашу менә шушы залда үтә. Зур экран аша Татарстанның район шәһәрләре кушыла. Ел буена Татарстанда узган төп вакыйгаларны яктырткан өчен матбугат вәкилләренә Рөстәм Миңнеханов рәхмәт әйтә. Цель моей встречи сказать вам большое спасибо, Бигзур Рахмат әйтергә сезгә. Увидеть вас в завершении этого года, пожелать, чтобы все у нас складывалось. Вы тоже отработали очень достойно, очень хорошее освещение. Безнең өчен иң кадерлесе мөгаен Идел буе булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган юбилей чаралары. Ул федераль дәрәҗәдә узды. 60лап чара үтте Рөстәм Миңнеханов. Какие большие мероприятия мы провели, конечно же, без поддержки федерального центра, даже представляет 1100-летие принятия ислама. Этот праздник, он прошел на общефедеральном уровне. Значит, есть на это решение президента Путина, есть оргкомитет, и, конечно же, мы благодарны нашему президенту Владимиру Путину за те решения, которые были приняты в части этого праздника. Много мероприятий. Социаль-икътисади өлкәдә зур казанышларның берсе юллар салу белән бәйле. М12 трассасы төзелә, М7 трассасы киңәйтелә. Алексеевск, Әлмәт, Шәле Баулы участогында юллар яңара. Бу федераль һәм республика программаларының нәтиҗәсе ди президент. Алар ярдәмендә мәктәпләр төзелә, медицина үзәкләре сафка баса. Аларның берсен бүген Казанның Күйек бистәсендә ачтылар. Это очень важный сегмент в системе здравоохранения. Кеше факторы кайда да мөһим. Махсус хәрби операция турында сөйләгәндә аеруча актуальләшә. Меңләгән татарстанлылар йөрәк кушу буенча ярдәмгә кушылды. Бу турыда экранда күрсәтелгән видеоязма Лисичанск халкына булышырга барган геройлар турында. Донбасска барырга туган ой ул шу махсус операция башлангачтан килгән ой инде. Тәрәзәләр төзәттем, тәрәзәләргә пленка тарттырдым, ватылган, җимерелгән ишекләрне көйләдем, замокларын көйләдем. Олга һәм тимер батальоннары егетләре дә президентка үз сүзен җиткерде. Еще хочу сказать большое спасибо нашему руководству, Миңнеханову Рустаму Нургалиевичу, в помощи всей вот этой обеспечения. Өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм итү безнең бурыч ди Рөстәм Миңнеханов. Это наш долг. Это не какой-нибудь там это долг государства, в данном случае регионов, муниципалитетов перед вот этими семьями. Второе, горячая линия, я говорил уже, на самом деле много вопросов в части там выплат, в части других вопросов. Вот по той информации каждый день штаб работает, докладывают, сложные вопросы решаем. Ну и мы на себя взяли очень много вопросов, связанных с размещением, обеспечением, транспортными вопросами. Очрашу ахырында тәҗрибәле журналистларга, ветераннарга дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Фируза Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Нефть, газ, химия тармагы белән шөгыльләнүче предприятиеләр арасында хезмәттәшлекне ничек арттырырга? Бу хакта бүген хөкүмәт йортында Татнефтехиминвест холдинг җәмгыятенең директорлар советы утырышында сөйләштеләр. Ул Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә узды. Әлеге тармак нәтиҗәле эшләсен өчен шимал кирәк. Тик яңа икътисади шартларда Россиягә кайбер компонентлар кертелми башлады. Шуңа күрә җитештерү урыннарын үзебездә ачарга планлаштыралар. Өстенлекле проектлар хакында хәбәрчеләребез материалында. Поговорите сегодня хотел про полиимиды. Менә бу алдынгы технология белән җитештерелгән полимерларны югары температурада эшләүче компонентлар ясау өчен кулланалар. Алар космос һәм авиация сәнәгатендә бик мөһим. Мәскәүдән килгән белгечләр аны үзебездә җитештерергә кирәк ди. Ниятләре Татарстан белән хезмәттәшлек итү. Сложность заключается в том, что для Кыенлыклар шунда, һәр полимер өчен үзенең мономеры кирәк, ә ул бездә юк. Чит ил шималы. Аны Кытайлар продукция бәясенә караганда да кыйммәткәрәк саталар. У нас сырья нет или что? У нас сырья нет. Мономеров нет, которые необходимы для того, чтобы этот полиимид сделать. Разгромили все. Были и проблема выпускали. в том, что нужна большая фактически линейка разных. Безгә мономерлар җитештерергә кирәк. Хезмәттәшлек итү өчен партнерлар таба алмыйбыз. Беркем дә бу эшкә алынырга теләми. Сибур өчен ул отышлы түгел, чөнки җитештерү күләме кичкенә. Рөстәм Миңнеханов бу эш буенча Татнефтькә алынырга тәкъдим итте. Давайте посмотрим, Наиль Фатович, доложите. Значит, Галиев Хаяшин, да, вот вместе и то, что вот наш университет, во всяком случае, это будущее.
Мәскәү галимнәре дә хезмәттәшлеккә әзер. Алар резиндан заманча компонентлар чыгару мөмкинлеге бар ди. Аңардан противогазлар ясап була. Здесь важно очень соединить всех вместе. Хәзер барысы да таркау, җитештерүчеләр кулланучылар белән бердән түгел. Фәндә дә шундый ук хәл. Әгәр біз аларны берләштерә алабыз икән, ул уңыш китерәчәк. Может быть, и те предприятия, которые близки по своему профилю, по производству компонентов, Коробченко вам тоже это касается. Давайте вот эти рабочие группы пусть поработают. И есть же у нас меры поддержки там, на импортозамещение, это, как правило, импортозамещение будет, чтобы какие-то субсидии получить, какие-то наши меры поддержки. Россиянең нефть-газ сәнәгате берлеге президенты Геннадий Шмаль быел башкарылган эшләр турында сөйләде. Если говорить о сегодняшней ситуации, то... Хәлләр катлаулы, ләкин безнең комплекс аяктан егылмады. Нефтчеләр хәтта җитештерү күләмен арттырдылар да. Менә газ тармагында хәлләр кыенрак. Геннадий Шмаль бүген Рөстәм Миннехановка Валерий Грайфер исемендәге медаль тапшырды. Әлеге бүләк Россиядә нефть эшчәнлегенә 300 ел булу уңайыннан гамәлгә кертелгән. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов югары уку йортлары ректорлары һәм фәнни оешма җитәкчеләре белән дә очрашты. Төбәкләрнең фәнни технология ягыннан үсеше рейтингында Татарстан 5нче урында. КФУ ректоры Ленар Сафин республикада университетлар базасында 4 инженерлык мәктәбе оештырылу хакында да белдерде. Шулай ук Кыргызстан, Төркия, Һиндстан, Үзбәкстан белән тыгыз хезмәттәшлек хакында да фикер алыштылар. Ил күләмендә хәзер 4 кенә төбәк фәннәр академиясе бар. Шуның берсе бездә. Татарстан фәннәр академиясе гореф-гадәтләрне, мәдәнияте безне саклап калуда зур роль уйный. Планов части национальных проектов, республиканских наших проектов, федеральных проектов всеми реализованы. И это, конечно же, наша совместная работа, в том числе огромная работа нашего научного, образовательного, высшей школы. Түбән Кама республикада социаль-иктисади үсеш буенча 5нче урында, санкциялар булуга карамастан югалтулар юк. Бу хакта бүген матбугат конференциясендә журналистларга Рамил Муллин хәбәр итте. Шәһәрдә предприятиеләр проектларын гамәлгә ашыруны туктатмый, әле яңаларын булдыру юнәлешендә дә эшлиләр. Бу максатларда 145 миллиард сум акча тотылган, узган ел 130 миллиард сум сарыф иткән булганнар. Очрашуда шәһәрдәге җәмәгать транспорты эшчәнлеге турында да сөйләделәр. Яңа елдан яңа маршрутлар ачачаклар. Газельләр һәм зур автобуслар сатып алуга планлаштыралар. Сугба этләре проблемасында хәл итәргә кирәк 800 миллион сумлык приют булдыру проектыннан баш тартканнар хәзер 100 миллионлыкны әзерләргә уйлыйлар. Инженер челтәрләре проблемасына да кагылдылар. Бирдә турбаларның 70% инде тузган. Аларны яңарту өчен зур сумма кирәк. Тарихта безнең мөмкинлек юк, шушы акчаларны шушы турбаларга алмаштыруга җәлеп итәргә. Шуңа күрә без төрле программаларны кирү юлын эзлибез. Бүген инде ВРФ этик финанс инструмент аркылы этик консультациялар бара. Бүген экспертлар эшли шәһәрдә. Сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләр шикле булса да, хыялларны шикләргә ярамый диyorlar. Бүген Казан ратушасында Татарстан инҗиләре конкурсының йомгаклау этабы үтте. Мөмкинлеге шикле хатын-кызлар арасында узучы бу матурлык конкурсы быел инде 9нчы тапкыр үтә. Аны Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлары оешмасы оештыра. Республиканың төрле район һәм шәһәрләрендә яшәүче 9 гүзәл зат төрле номинациядә үз сәләтләрен күрсәтте. Шигырь уку, җыр башкару, бию, рәсем ясау сорауга тиз җавап биреп, тапкырлыкларын да избатладылар. Гүзәл Әликбарова Чувашиядә туып үскән. Конкурста Татарстанга күченгәч кенә катнаша алдым ди. Дефектолог булырга укый. Сирина Хәсәнова конкурска гаиләсе белән килгән. Ул тормыш иптәше белән 2020 елда кавыша. 1 елдан малайлары туган. Үзе хисапчы, төрек телен өйрәнә. Катнашам, чтобы да коммуникальныйрак булырга, более аралашучанрак булырга, уялмаска, потому что мөмкинлекләре чикле кеше уялчанрак була, yüzüne biraz битлерәк була. Менә шул теге рамкалар эчендә булмасын өчен. Яңа кешеләр белән таныштым, аралаштым. Менә подготовка вакытында да тоже йөрергә туры килде. Менә творческий номер ясаганда, видеовизитка ясаганда шулай кызык булды, үзенә бер төсле. Бу елны спортта зур уңышлар белән тамамлыйбыз. Казанның Зенит волейбол командасы 11нче тапкыр Россия кубогына лаек булды. Финал уенын кичә Яңа Уренгойда уздырдылар. Бүген алар кубок белән Казанга кайтты. Егетләрне аэропортта каршы алдык. Хәлиткеч уенда Казан командасы Факелга каршы уйнап, 3-0 белән өстен чыкты. Хәзер башкаланың волейбол командасы 2023 елның маенда узачак Россия чемпионатына әзерләнә.
Зенит командасын волейбол федерациясы президенты Фәрит Мөхәммәтшин да котлады. Безнең команда зур уңышка иреште һәм лидер икәнен тагын бер кат исбатлады. Уенчыларның һәм тренерларның олы хезмәте югары бәягә лаек. Сезгә Татарстан волейболын шундый дәрәҗәгә күтәрүегез өчен рәхмәт белдерәбез диле телеграммада. Динамо җәмгыяте рәисе Әзгат Сафаров җибәрелгән хатта республика спортына керткән өлешегез, игътибарыгыз ярдәмендә безнең команда югары үрләр яулый. Бу титул җанатарлар өчен зур яңа ел бүләге булды дип билгеләп үтә Фәрит Мөхәммәтшин. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Автогидроподъемники. Красная машина. Твоя победа. Твой характер. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Специальное предложение на покупку больших квартир от Акбарсдом. Места хватит даже елки. Звоните 212 26 76. В современном мире очень важно выбрать ту профессию, где можно проявить себя с хорошей стороны, быть нужным для общества. Профессия строитель будет актуальна и востребована всегда, как бы ни менялся мир. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все, этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Елның соңгы атнасы башланды. Алдагы тәүлектә Татарстанда һава шартлары тотрыксыз булачак. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә Баулы кайда урыны белән кар уртача 10 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 13 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, әгәр Җименделеевскида явым-төшем көтелә 13 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук явым-төшем көтелә уртача 13 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 11 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән кар уртача 12 градус салкын. Чәршәмбе салкын һава сакланачак, явым-төшем ихтималы зур. Аверсбанкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, кайгырту, яхшылыкка терсен. Мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Изысканный ресторан у вас дома, в офисе и даже на даче. Кейтеринг Айгуль Усмановой. Вкусное халяль-меню с красивой подачей. Берем заказы даже за 2 часа до прихода гостей. Звоните. Айгуль Усмановның кейтеринга ул бер кеше өчен 500 сумнан башланучы тәмле халяль меню. Зауыклы такталарда әзер аш суны матур итеп төзү, хәтта чарага 2 сәгать кала әзерләп, барысын да сезнең өстәлегезгә китереп бирәчәкләр. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән кар уртача 13 градус салкын. Җил көньяк-көнчыгыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 767 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар иде. Сау-сәламәт булыгыз.